Nahı sallallahu alayhi ve sellem ani salati bagda subh hatta tatlu'a ash-shams wa bagda al-ghasri wa bagda al-asr hatta taghrib. Peygamberimiz sallallahu alayhi ve sellem irtangi namazdan sonra quyosh chiqkancha ham ikindi namozidan sonra quyosh botquncha qadar namoz o'kunutaydi. Namoz o'kunutaydi. Haminda bu hadisni eshitgach albatta кубебез уйлый димәк шушы вакытларда эртәнге намаздан соң кыяш чыкканчага кадәр һәм экинди намаздан соң кыяш батканчага кадәр бер намазда ук орган ярамы дип. Бер намазда ук орган ярамы дип. Гөлимнәрбез ниндидер шариат hükмын чыгарганда, умуман ниндидер hükмын чыгарганда, әлбәттә алар бір хадис белән кулланылар. Ниндидер мәсьәләгә кагылганда, алар шушы мәсьәләгә кагылышлы барлык аятларны, барлык хадисларында да койлар. Хам шуларны барысын җыеп хөкем чыгаралар. Шуларны барысын җыеп, шуларны шул хадисларны, аятларын карап хөкем чыгаралар. Аллаһ субханаху ва тааля үз китабында әйтте: "Я айюхаллазина ааману, удхулу фис-силми кафатан, ва ла таттабиу хутуватиш-шайтан". Әй иман китергән мәндәләр ди. Исламга сынча керегез. Исламга тулы сынча кергез. Хәм шулай ук Аллаһ субханаху ва таала Аллаһ субханаху ва таала айтты: "Атуминна бибадль китаб ва такфуруна биба?" Сиз ди китапның ди қойсыдыр үлишинә ишанып, қойсыдыр үлишин, қойсыдыр икенче бир үлишинә ишанмыйсызмы Шуңа күре, кеше Исламга керекен ул анда тулысынча кергә тиеш. Ягъни Исламның қойсыдыр алып Kaysızdır kaideların ikinci bir kaideların kaldırga -e tişti gün. Allah'ın nindir emirlerin ütep ikinci bir emir, emirlerin ütemezke tişti gün. Peygamberimizin sünnetin kaysızdır e, ölüşün alıp kaysızdır ölüşün kaldırga tişti gün. Eğer bugün günde biz İslam'da bulgan borluk karşılıklarına karasak, şuna yok e, adaşkan türkümlerine karasak, ölüşün alalar а нинди үлешләрен ә икенче бер үлешен калдыралар үзләренең нәфисләре нәфсләренә үзләренең күңеллеренә ушаган нәрсәны алар инде күңеллеренә нәрсәдер ушамый икән аларның авыру күңеллеренә авыру йөрәкләренә нәрсә ушамый икән бу бу қоидаларны калдыралар бу қоидаларны калдыралар хамшымон күрә исланда галимнәр ғалимнәрібіз ниндер хүкім шығара икән ниндер хүкім шығара икән алар бу мәсьәләгә кагылышлы барлык аятларны барлык хадисларны үйрәнәләр һәм шуларны үйрәнгәннән соң шушы мәсьәләгә кагылышлы қағылыш, хүкем чыгаралар һәм инде ғалимнәрібіз шушы хадисны біз әлгенә уқыған хадис һәм башка хадисларны уқып бу хадискәләген Бу хадисны безгә тәфсирлап, бу хадисны безгә аңгатып бериләр. Хәм bu бу хадисның мәгънәсе, бу хадисның мәгънәсе шушы вакытта, шушы 2 вакытта нине намазлар укырга ярамый? Сәбәпсез булган намазлар. Әнинесен сәбәпсез намазлар. Белгәнечә намаз фарз намазлар бар, sünнәт намазлар бар әйме. Мәсәлән, biz кеше гына 5 намаз укый фарз. Фаҗр намазы, иля намазы, икенде намазы, магриб намазы, иша намазы, ясту намазы яны. Һәм шулай ук фарз намазлары алдыннан һәм фарз намазларыннан соң sünнәт намазлары бар. Шулай ук мәчеткә кереш намаз бар. Тахарат алгач укыла намаз бар. Истихара намазы бар. Бу хадистә килде, иртәнге намаздан башлап кыяш чыкканчага кадәр һәм икенде намазыннан соң кыяш батканчага кадәр намазы кылырамы дип. Әгәр кеше

Kıyas batkan çığa kadar. Kışı tekharat aldı iken. Ama iki rekat oku gari mi? Tekharat alganan son. Oku adanın iki rekatını almaz mı? Ayı yaray. Lakin bu hadiste söz bara bir sebepsiz oku adanın namazlar tonda. Mesela namaz sen iki rekat namaz okuysan bari de bir sebepsiz Allah rızalığı için iki rekat namaz okuysan. Ne bunda şuşu namazlar tonda söz Yani iki tıyıldı ta bir намаз окурга. Масилан, біра кишыны, Аллах ризалу үшін ики ракад намаз окуйсы келді. Бир сабибсіз. Бар тига Аллах ризалу үшін гіна. Ики ракад нафил намазы. Димек, ол баса да шуша ики ракад намазына окуй. Лекин шо шо ики вақытта бо намазларына окурга ярамый. Анладыз